Яш оқытушыларға неңде болса ярдәм күрсәтеләчәкме дигән сораулар бар безнең. Беренче соравыбыз, әлбәттә инде, әгәр дә торак шартларына килгәндә, мин аларга безнең проблема юк. Именно менә шушы безнең критерийларга алар туры киләләр икән. Әлбәттә инде безгә соципотека программасында да инде һәм АПКның шул Минсельхоз тарафыннан бирелгән безвозмездный субсидиясына да алар безгә килеп мөрәҗәгать итә алалар булып тора. Икенче сорау, читтән кайтып туган якларда йорт салырга җир бирү юкмы бу елларда? Северден күченеп кайткан очракта заявление кергән очракта бирелергә мөмкин нәтиҗәләр, ләкин соңгы елларда гына андый гаризаларның кергәне юк. Фатирлар хәл ителеп бетәчәкме бу районда? Кире соравыгызны әйтегез әле. Куркыныч тудырган фатирлар хәл ителеп бетәчәкме бу районда? Чынлыкта да инде безнең яшәргә яраксыз дип табылган аварийный жилье дибез бит инде. Бу программа эшләп килде. 15 елда без Актаныш башта булган проблемалы йортларны Богады, Сәфәр һәм Киров авылларында булганнарда аерым йортларга яки инде квартиралар бирү каралды һәм инде ул тамамланды. Бүгенге көндә куркыныч тудырган безнең школьный урамындагы баракларыбыз турында сүз бара. Бу кешеләр инде төзеләчәк 24 квартирлы фатирдан үзләренең фатирларын алыр дип өметләнеп торабыз. Соравыбыз, яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү буенча берәр нинди программа бармы икән? Монысына инде мин җавап бирдем. Чыннан да бар. АПК программасы Минсельхоз тарафыннан тәкъдим ителгән һәм дә инде Дәүләт торак фонды тарафыннан шушы ипотека молодым семьям һәм инде обычный социальная ипотека. Моның плюслары бар. Һәрбер туган балага инде безнең 200 мең шикерләр шушы программага басканнан соң беләсез, бер тиенендә югалтмаенча без турыдан-туры менә шушы материнский капиталны шушы счетыбызга кертәләбез. Шулай бит 14нче елда безнең 2015 елда гафайтыгыз безнең укытучыларга бирелгән соципотекадан безнең әле Министерство образованиедан первоначальный взнослары кире кайтарылган иде дә. Андый плюслары да бар иде. Безнең 8 гаилә, менә как раз Ленина 16нчы йортында яшәгән 8 гаиләбез как раз менә 100 меңнән алып 300 меңгә кадәр үзләренең счетларында минусовать ителде Министерство образования тарафыннан. Авыл җирлегендә яшь гаиләләргә берәр төрле программалар бармы? Монысына да җавап бирдем кебек. Шәбит бар, әлбәттә килегез, курыкмагыз. Булган сорауларыгызны инде 34431 телефон аша безгә шалтыратып белешәләсез. Инде непосредственно кирәкле документлар, нәрсә документлар белән эшләячәксез, нинди документлар җыярга кирәк икән, анысын безнең МФЦдан сезгә хәбәр итәчәкләр. Эти сироты булырга мөмкин, бу ветераны боевых действий, бу ветераны Великой Отечественной войны, аварийное жилье, дети-инвалиды дибез бит инде менә шу критерийларга өстәлеп безнең инде июнь айыннан постановление Кабинета министров яшь гаиләләргә соципотека дип әйтәбез без. Бүтән чиста соципотекадан бюджет өлкәсенә генә тәкъдим ителгән безнең районда квота иткәнчә бюджетникларга гына шуннан аермалы буларак монда безнең кайсы профессия кешесе булмасын, кайда гына эшләмәсен, именно эшләү кирәк әлбәттә, предпринимательный, индивидуальный предприниматель, самозанятый, бу программада катнаша ала. Әгәр дә инде ул безнең менә шушы условияларга туры килсә, условияларын инде әйтеп китәм. Әлбәттә, Актаныш пропискасы булырга тиеш. Бездә программага баса икән Актаныш пропискасы. Әгәр дә инде ул Минзәләдә булырга тели икән, аның Минзәлә пропискасы булырга тиеш. Менә бу прописканы үзгәртеп бирү безгә зыянга түгелме дигән сорауга тагын җавап бирәм. Әгәр дә инде чыннан да кеше хезмәтен алып бара Минзәләдә һәм Актанышта пропискада икән, Минзәләгә үзгәртсә була. Аның инде архивный справка итеп сорап алыначак Актаныштан. Соңгы 5 еллыгы кайда торган Юрий менә шушы үзенә булган үзенең яшәү шартларын Юрий бузган яки инде намеренный ухудшение жилищных условий дибез инде. Шул әйбер булмаганын әгәр дә ул доказать итә икән, проблема юк. Ул кайда да үзенең менә шушы программада катнашала. Әйткәнемчә инде прописка Актанышныкы, эшләү урыны Актанышта. Менә шул очракта ул безгә мөрәҗәгать итәләр. Бер кеше башына 18 квадрат метрдан кимрәк булырга тиешле булып тора. Шушы договор соципотеки түзелгәннән соң, стандартный договор бар инде, шушы договор соципотеки түзелгәннән соң, бу кешенең гаиләсендә бала туа икән, һәрбер туган балага не имеет значения беренче, икенче, өченче, дүртенче бала 200 мең шикерлә, һәм инде ул материнский капиталын кертәләр. Но маткапны кертәләме башта ул первоначалка итеп куллана аламы дигән сорауга, материнский капиталны первоначалка итеп куллана алмый. Ул аны фақат квартира сайлаганнан соң, квартира алганнан соң үзенең менә шушы түләүләрен киметер өчен генә кулланып эшләяләр. Безнең инде промежуточный актлар бирелеп торыла, ул һәр вакытта да безгә киләләр алар. Заявление язып биткәннән соң, бу кешенең бүгенге көндә күпме түләсе калган, күпме түләячәге бар.
һәм инде безнең соципотекада безнең кулыбызда протоколдан башка бер нәрсә дә юк дигән кешеләргә без тагын әйтәбез. Әгәр дә инде кешенең теләге бар икән, техпаспорт үзенә безгә кирәкле документларны алып килгәннән соң, без аны эшләяләбез, регистрировать итәләбез собственность со временем. То есть ниндидер манипуляция бу квартира белән түләнеп беткәнче ул эшләй алмый, но ул аның собственностында булып тора. Һәрбер кешенең бит инде нашы квартира бәясеннән карап, квартираның стоимостеннан 10% яшьләрнең счетында булырга тиешле булып тора. Шуннан соң үзе конкурста катнаша, без аңа онытабыз инде, безнең сайт Государственного жилищного фонда бар, аның анда личный кабинеты бар. Ул күпме акчасы кергәнен, күпме аның түләргә калган, квадрат метр бәясе бүгенге көндә күпме, уларның үзенең личный страницасыннан шәхсән үзе дә карап баралар. Но инде сораулары туса, әлбәттә безгә мөрәҗәгать итә һәм дәүләт фондының представителенә мөрәҗәгать итәргә тиешле булып тора. Шулай ук инде безнең авыр тормыш ситуация яшәештә калган кешеләребез бик күп найм сорап киләләр. Бүгенге көндә инде безнең муниципаль жилье булмау сәбәпле без найм программасы тулаем кешегә бушлай булган программаларыбыз безнең юк. Но шулай да инде без кулдан килгәнчә мөмкинлектән чыгып теге кешенең түләү мөмкинлегенә карап бездә арендное жилье дигән әйбер бар. Бу инде күбрәк безнең привлеченный специалистларга иде, белгәнегезчә Мира 9А йортында безнең 14 квартирабыз. Алар гимназияга чакырылып китергән специалистларыбыз, больница хезмәткәрләренеке һәм Агыйдел җыр һәм био ансамбленеке булып тора. Шулай ук инде без үзебезнең чиратыбызны алып барабыз. Ниндидер авыр ситуациядә калган кешеләргә нашы арендное жильены бирү мөмкинлеге бар. Иң бүгенге көндә низак китереп чыгарган әйбер ул безнең ни өчен сез бүгенге көндә безне чираттан төшереп калдырасыз дигән сорау. Но без әлбәттә менә поперечный документлар биргән очракта кешегә яңартырга без документларыбызны җибәрәбез. Бүгенге көндә менә бездә программада басып торган 76 кешенең папкасын без яңартып Минсельхозга аудитка проверкага алып китәргә тиешле булып торабыз. Ни өчен без менә шы поперечный анда әлбәттә шундый пункты бар аның. Техпаспорт незавершенного строительства. Но бик күп кеше инде шушы незавершенный строительство безгә программага китергәндә уже йорт эшләнеп бетмәгән булса да, бүгенге көндә алар эшләп яталар. Шулай булгач, әлбәттә алар чыгып китәләр бездән, алып киләбез документларны дип шуннан юк булалар. Но бу эленеп калу булмаячак хәзер. Сез киләсезме, телисезме, теләмисезме, документларын яңартмаган һәм инде безгә яңа обновленный информация бирмәгән кешеләр бу программадан төшеп калалар булып торачаклар. Чиста соципотека икән инде ипотека в бюджетной сфере дип алына да до 3 лет бара. Это городские условия безгә кертелде 15 елда. Инде безнең менә бу АПК программасына килгән кешеләр әйткәнчә приоритет безнең авыл хуҗалыгына. То есть безнең федераль целевая программа булгач үзегез аңлыйсыз, моның инде федераль өлеше бар, то есть Мәскәүдән кайткан акчалар инде региональ өлеше һәм инде әле безнең бу елдан местный бюджетта кертелде. То есть безнең 2018 елда 49 кеше акча алган булса, 19да 47 кеше алган булса, бу ел менә инде 9 ай эчендә әле безнең 6 гына кеше шушы акчага алырга чиратлары җитеп килә дип әйтергә кирәк. Шулай булгач, ансы инде бездән генә дә тормый торган өлеше булып тора.